Hayırlı kişiler, hürmetli konaklar, selkişler, eydamanlar, etiyenler, kimler bizni qarı, Salat Life, isenmisiz, hayırlı kişiler. Demek, indi akrinne bizning kommentariyalar yoza başlaylar. Большой selam, selam dostlar, like sizga deb yozganlar. Nihayet Salat Life, sog'indiq deb yozganlar. Men de sog'indim forumni, bizning yangi olib boruvchi Tahir Abu tugul, men Islom Abu Valiyev. Salat Life topşuruğunun şekerini, bilerini, idealini alıp barışısı showman, eti, duz, ir, öşpüşmak aşap duygan, kazanda tuğan, palatkıda kungan, tırmışın seletka bağışlagan, Liverpool komandısı için Atacan Yahni fan, Ambasador Respubliki Tatarstan, reinkarnasiya bilgi qagan, başından ideyalar taşıfandan, bu ritmalardan indi arıp duygan, sizden alkışlar bilen karşı alıngan, Malsi Music, a.k.a. Kisyum İslam Abu Valiyev. Менә шулай, Salat Life, biz salatni ko'rsatamiz, tag'in bu qat xayrli kishlar. Leaders Bilar Forum. Endi bizning 4-forum boshlanib ketdi. Esingizga tushiram, Bilar jirligida bu yilni 6 forumuza, ham endi 4-forumni Ekvator deb aytirga da bo'la. Ekvator biz boshlab jiberdik. Rossiya maktab o'quvchilari harakati bilan 3-topqir endi biz bu forumni birga uyushtiramiz. Ham programmada, ozgina programma turida so'ylab ketdim. Bugun endi bizning selkişler kile başladı, indi jiyildi, barlık alanlar toplandı. Kündüz, mesela bizning ijodiy konsertga nomerlarni so'yla o'zida bek shap nomerlar. Men barısında ko'rmadim, lekin bir nechasini qaradim. Menimcha so'nggi kunni bek shap konsert olaversa kelib chiqashaq. Shulay bizning tezdan kechki oshdan so'ng bo'lashaq bugun oshchiluv tantanasi. Ham endi salat bilarli, bilar salatli degan kechki shora bizning bo'lashaq. Unda bo'lsa shunday qiziqli improvizatsion interaktiv o'yinlar bo'lashaq. Olanlar uchun barlig'i bizning 10 alan, ular bu kechki shorada borisida qatnasha. Onlar so'ng kechki shoradan so'ng bugun bizning maxsus muzikal qo'noqlar bo'lashaq. Zarina Pavildanova, Ilgiz Abu Shayxraziyev, bizning bo'lashaq diskotek bor, birga yerbiz, jirlarbiz, shunday shapkina open air bizni kutadi. Ham endi biz sizni chaqiramiz shulay aktivroq bo'lirga, kimlar bizni qori, Salat Life, biz YouTube'da, biz Vkontakteda, biz Instagram'da. Shunga ko'ra aktivroq yozsangiz kommentariyalarıngizni biz borisida o'qirga tirishirmiz. Aydagiz bir necha kommentariyni men o'qiyim. O deb yozalar borisida. Oho, nihayat. Salat Life yangadan biz Ilimtada. Venera Pasuleymanova bizga salam jibara. Ham shunday yuraklar, serdechki. Biz da seni yaratamiz. Adib Almir bizning bilan salam. Javdat Abu isanmisiz? Albina Apa Sadriyev yoza promo kayf. Borisida shundan da kayf, tag'in bunda ko'pgina smayliklar, salam zu opa deb bizga yozalar. Ham ketdi bunda yuraklar, ham turli smayliklar. Aydagiz aktivroq yozingiz. Salat Life tag'in bir qat qabatlayim. YouTube'da, Vkontakteda, ham endi Instagram'da siz bizni qaray olasiz. Ham endi sizning kommentariyalarıngizni biz mana shu sotsial sheltarlarda o'qiy olamiz. Ham endi Leaders Bilar Forum bugunga bizning birinchi kun. Aytganimcha, selkishlar endi bunda birida, Bilar jirligida, ham endi selkishlar kelgan vaqtda bizning ishlarda maxsus korrespondent, unda bo'lsa Bulat Abu Samarxanov, bu forumda bizning yangi olib boruvchi ham yangi maxsus korrespondent. Bulat Abu u selkishlar bilan qatnashында reportaj yozdirdi. Ham hozir aydagiz shu reportajni biz birga qarayq. Bulat Abu İsanmisiz qadrli do'stlar, bugun forumning birinchi kuni, ham demak selkishlar kelib jeta. Mening ismim Dima. O, Dima, sen bek shop Tatarishda yashasan, 1.5 ni. Sen salatga top ish nindi ebir olding? Теплые вещи, кепку. Это левый носок, второй это правый носок. Kiyimler aldım, telefon aldım.
Жылы кием алдым. Шундай легкий кием алдым, инде шортик шикелле. Жылы кием. Жылы кием тагын. Шәп настроение. Юнрайверлер. Юнырга. Сок. Чехол для очков. Three important things. My phone. Okay, good. My documents. Document. Qarag'iz bunda stakanchik tishdi, jil isdi, narsa bo'ldi bu. Bandana. Шорты. Одет, animatör kiyimler kiygen var. What did you take with you to select? Narsa olding? Ну, конечно же, все свои вещи дорогие. Мыльно-рыльные принадлежности. Тостымал. Мен отырсам, менің хәтлік була. Колон носки штук 5. Потому что кич белән палаткадан солкын була. Штаннар. Һәм мотор носкилар алдым. Скандалы, интриги, расследование. Осмотр ничек узып бара? Biz suмкаларны ачып карыйбыз да, чипсы бар булса, аларны алабыз да и утилизировать итәбез. Намыда бара осмотр, дуслар. Лимонад, тун-тун-тун. Шынлапта эремәдем. Демәк, бәлки үзе кибер. Я не взяла с собой купальник. Ага, дөрес. Шубу и лыжи. Это, конечно же, Кока-Кола алюминиевая я не взял. Алмадыңмы ни носки? Юганытым. Потом сухарики, багет, значит, со вкусом сыра не взял. Сәл кешеләр. Я за вами слежу. Эти не үйдә калды, согынам. Менә 3 көн эчендә менә бу чемодан бик зур түгелме? Юк. Синең исең ничек? Эмине. Әминә елый үкереп, тубым суга төштем дип. Бу синең турында түгел әлбәттә. Сез кибә дидегез, әйме? Бу нине суны һаман кипмәде. Я такого не ожидал, конечно. Сәл кешеләр. Менә синең анда бер ризык мазар юкмы? Юк, монда бик тәмле ашаталар, мен шуны беләм һәм шуны белеп бер нәрсә дә алып килмәм. Люсия, синең аланда топ 3 әйдаман кем? Все айдаман. Бер җавап барсы да топ. Тамырта көр яздырабыз, әйме? Топ 3 әйдаман. Башлар да топ. Барлык айдаманнар да шәп. Документларыңны онытмадыңмы? Өстәлгә алдыңмы? Телефон. Бер нәрсә дә онытмаган Азат. Иң сәләтле балалар чирмешәннән чыга. Бу 1,5-не, беренче. Рәхмәт. Менә шундый репортаж. Булат абыйга зур рәхмәт. Безнең яңа махсус корреспондент. Әгәр дә сезгә менә бу репортаж ошый икән, әйдәгез шулай күбрәк лайклар куегыз һәм комментарийлар языгыз. Инде комментарийлар, безнең яңа комментарийлар бар. Хәерле, сәләтле кичләр, шикәрни алып баручы дип язган Рафис абый. Рәхмәт. Һәм инде үзегез күрәсез, сәл кешеләр биредә, сәл кешеләр җыелды һәм иң мөһиме бик яхшы һава торышы. Шундый болытлы, бик җылы, монда бик ләззәтләнәбез без. Һәм инде әкренләп күчәбез киләсе рубрикага һәм ул да булса сәләтле кунак. Бүген безнең кунакта Россия мәктәп укучылары хәрәкәтенең белем бирү сәясәте департаменты җитәкчесе Андрей Толкачев. Сегодня у нас в гостях Андрей Толкачев. Добрый вечер. Андрей, очень рады вас видеть в нашей студии Салят Лайф. Это такой новый проект для Салята. Вещаем для всех тех, кто сейчас не на форуме, к сожалению, но те, кто на форуме, тоже могут это видео посмотреть. Присоединиться. Да, как вам вообще Саляту идея? Привет, российскому движению школьников тоже. Да, конечно, несомненно, всем привет. Есть несколько вопросов, давайте немножко пообщаемся, может быть, что какие-то новые вопросы еще родятся по ходу нашего интервью, нашего общения. Для начала, наверное, так, вы ведь не первый раз на форуме, мы не первый раз вместе проводим форум, третий год подряд. Вот вы давно приехали сегодня, там, с утра, днем? Уже, наверное... Я могу чуть-чуть вот подкорректировать. Да. Я с 2013 года знаю Салят и этот форум. Тем более. С Лигой студентов мы первый раз на самом деле здесь. А с российским движением школьников, да, третий год подряд, и все 3 года я приветствую участников от лица российского движения школьников. И это очень приятное соседство и дружба, которая между нашими организациями есть. Нам тоже очень приятно, несомненно. Но вот что касается этого года, вы уже, наверное, успели прогуляться. Какие изменения? Вот вы были в прошлом году, и вот в 2020-м. Не знаю, разница в чем? Вот есть какая-то? Есть. Появилась новая стела Симрук. Самрук, да, птица Самрук. Абсолютно. Я, например, до этого не знал, что это такое. Мне сегодня, когда провели экскурсию, мне стало достаточно интересно
то, что есть даже гранты у Салята. До этого просто я никогда об этом не слышал. И вот этот момент... ну, еще есть административная история, то, что мы все должны быть вот на территории, никуда не выходить. Мы не можем сходить на родник, посмотреть... В этом что-то есть, мне кажется. Зато мы будем ближе, дружнее, только не обниматься. Только не обниматься. Мы тоже заметили, что на первых форумах сначала казалось бы, ну как не выходить, мы же привыкли на родник всегда выходить. А как все вместе, как-то все прошло очень тепло и уютно. Ну и у вас абсолютно другое расположение в этом году. То есть сделали по-другому, и теперь это даже действительно уютнее стало. И я надеюсь, что на следующий год, когда я сюда приеду, и у нас будет еще один форум, тут будет уже не 1000 человек и больше, а там 2000, дай бог. Может быть, когда-нибудь это получится. Да, я думаю, обязательно. Ну, еще одно отличие с прошлого года, это вот этот проект Салят Лайв и возможность с вами общаться. Ну, если вы меня не звали, тогда это что-то новенькое. И вот эта возможность, да, общаться и быть в прямом эфире с теми, кто не на территории форума. Ну, еще Салят Шоп у вас, кстати, в этом году по-другому абсолютно. Салят Стор, да. Салят Стор, он расширяется. Все расширяется. Это заметно. В общем, приезжайте обязательно на форум, Leaders Billiard форум или любой другой. Всех ждем. Вот. А следующий вопрос, что касается уже российского движения школьников. Ведь много, на самом деле, детских организаций, да, в России, в Татарстане есть. Чем вот, ну, по-вашему, среди остальных организаций российское движение школьников выделяется? Можно уточняющий вопрос? На уровне региона или на уровне все-таки России? Вот давайте сразу масштабно мыслить на уровне России. Или как вам удобно, можете ответить на уровне Татарстана. Можем и так, и так. Давайте на уровень сначала Татарстана, а потом перейдем. Давайте. То есть я как выходец сам из детского движения республики, у нас есть Совет детских организаций, есть Салят, есть другие организации, Союз наследников Татарстана, которые более там 25 лет. Российское движение школьников все-таки новый формат, который включает в себя объединение, при этом другие организации не теряют самостоятельности, если в него входят. Например, когда Российское движение школьников только создавался, мы создавали наш Татарстанский региональный совет, Совет детских организаций к нам присоединился, опять же, Тимур Джавджетович сказал, что Салят тоже нас поддержит. И сейчас нас смотрит. Дай бог, Тимур. Но мы на самом деле бы в этой... Вот именно Татарстанское региональное отделение отличает с новым председателем, исполняющим обязанности председателя, это очень хорошая информационная поддержка. То есть это возможность детям узнать что-то новое. Я периодически прохожу в сторисе сам их тестирование, которое им дает, и честно ошибаюсь, и делаю для себя определенные выводы. Российское движение школьников, которое есть в России, это все-таки объединяющая, координирующая организация, которая дает, опять же, возможности посетить детям ВДЦ дополнительными путевками. Это возможность реализовать свои детские идеи. Если мы говорим сейчас дети младше 14 лет, у нас будет такой проект в будущем, когда они могут не то чтобы получить гранты, но получить финансовую возможность реализовать свою идею, потому что Росмолодежь у нас, как вы знаете, гранты от 14 лет только реализует. Здесь очень много точных каких-то моментов, и вот этому можно посвятить целый отдельный эфир, запись. Сказать, что приезжайте и убедитесь сами. Давайте не приезжайте, давайте реализуйте свою идею в Российском движении школьников, вы почувствуете это уже на своем опыте. Вот так. Ну да, кстати, вот как раз что касается каких-то проектов, сейчас лето, все отдыхают, ну и учебная программа, конечно, здесь есть. А если вот касаться нового учебного года, какие-то вот проекты интересные, что запланировано, может быть, такую затравочку дать тем, кто смотрит, давайте так, и только знакомится с РДШ, может быть. Мы не можем пока этого сделать. Ага, секрет. То есть это секрет, да, потому что вы же сами понимаете, что затравочка на затравочку. Вот начинается информационная кампания, ближе к середине августа, там уже будут проекты достаточно хорошо подсвечены. Но нацпроекты, которые у нас есть сегодня в Российском движении школьников, их уже знает и полюбила страна, и участники из Татарстана всегда принимают в нем участие, даже побеждают. Это и лидер 21 века, это и Лига вожатых, которые у нас есть, это добро не уходит на каникулы. То есть эти проекты будут продолжаться вне зависимости от того, будет их реализовывать Российское движение школьников или кто-то еще. Но победители из Татарстана всегда будут. Мне честно всегда приятно, как выпускнику тоже Татарстана, видеть своих родных друзей и близких, когда они куда-то приезжают. Отлично. Ну, немного осталось времени, середина августа, вы говорите, то есть буквально там 2 недельки подождать и, видимо, есть очень много интересных и новых проектов. Они качественно другие. Ну вот, например, такой проект, как «Шопинг с РДШ». Так. Он будет называться немного по-другому. Интересно. Ну, то есть, вроде бы обычный формат, да, иди сходи в магазин, купи, но, опять же, финансовая грамотность, которая там зашита, там маркетинговые ходы можно сразу рассматривать, как это. И в будущем это практика ориентирована на их будущее развитие, которое они себя видят в профессиональной деятельности. То есть, если ты сейчас знаешь, как правильно ходить в магазин, то в будущем, скорее всего, у тебя будет
Ну, дай бог, 4-комнатная квартира, если не 5. Очень полезный проект, я бы Поучаствовал? Мы вас приглашаем, пожалуйста. Мне прям продали участие в этом проекте, я с удовольствием. С удовольствием. Окей, ну, кстати, вот вы сказали, да, что в выходе из Татарстана всегда приятно там земляков своих видите, да. видеть, встречать. Что бы вы могли посоветовать ребятам из Татарстана? Вот, возможно, сейчас нас смотрят те, кто ни разу не слышали, что такое РДШ, желающим вступить вот в ту камеру, какое-то такое обращение, возможно. Дорогой участник детского или молодежного движения Республики Татарстан, я желаю тебе никогда не стесняться, реализовывать свои идеи, и очень громко кричать о них, и вот не стесняйся. Пусть твою идею поддержат все, кто в нее верит, а если не верит, поддержат с двойной силой, потому что добьешься того, что ее реализуют. Я бы вот так сказал. Отлично. По-моему, отлично сказано. Вы сейчас перечислили, кстати, А, Б, В. У нас сейчас будет с вами небольшая игра. Вот это уже интересно. Где будут как раз-таки А, Б, В и даже Г. Вот, мы подготовили для вас немного вопросов из ЕГЭ. По какому предмету? Давайте. Мы взяли несколько предметов. У нас будет 4 предмета. Вот как раз-таки школьники, которые сдавали этим летом, многие активисты РДШ сдавали этим летом ЕГЭ. И поэтому у нас есть 4 предмета, 4 вопроса. И 4 варианта ответа, чтобы вам было попроще. И если ошибетесь, ничего страшного. Просто проверочка. Я заранее читал, не на все ответил, честно скажу. Сколько ответили? Потом скажу. Нет, я буквально, наверное, 2 из 4. Ну, давайте. Первый — это русский язык. Первый — это русский язык. В одном из приведенных ниже слов допущена ошибка в постановке ударения. Вот они у нас на экране тоже есть. Восприняла, углубить, заняв или сливовый. Вот в одном из этих слов ударение поставлено неправильно. И вот по вашему мнению, какой из этих слов? По-моему, я неправильно, кстати, сам ответил. Но это вопрос из ЕГЭ. Это вопрос из ЕГЭ. Я думаю, вариант 1 восприняла. То есть правильно все-таки восприняла, а не восприняла. И это правильный ответ. Поздравляю. Двигаемся. Ударение, на самом деле, всегда ошибка была. Да, ну вот здесь ошибки не было. Далее двигаемся. География. Вопрос, честно скажу, непростой. В каком из перечисленных городов России зимы наиболее холодные? Петрозаводск, Верхоянск, Екатеринбург или Омск? Я понимаю, что сейчас лето, да, не хочется думать о зиме. Давайте попробуем так. Петрозаводск — это у нас Северо-Западный федеральный округ. Верхоянск — это у нас, по-моему, все-таки Сибирский федеральный округ, и это Красноярский край. Екатеринбург, Урал, Омск — это Сибирь. Но я бы, наверное, выбрал Верхоянск. Вот Верхоянск или Омск? Верхоянск я выбираю. Верхоянск или Омск, и все-таки Верхоянск. И это правильный ответ. Вот, видимо, путешествие по России, да и очень много командировок. Еще да. Один плюс российского движения школьников: ты ездишь по стране и постоянно можешь перемещаться и узнавать новую культуру, новые нации и знакомиться со всеми. И это тебе поможет в ЕГЭ еще, между прочим, на секундочку. Окей, следующий вопрос из биологии. Нужно выбрать один верный ответ. Ой, я сейчас сам. Искусственный мутагенез применяется в селекции растений, выведении новых пород домашних животных, лечении человека или создании черепашек-ниндзя. Не, мне ближе, конечно, создание черепашек-ниндзя, но я понимаю, что это неверный ответ. Искусственный мутагенез. Что бы это ни было. Мутация гена идет через искусственное. Давайте селекция растений. Селекция растений. Уверенная. И это правильный ответ. Пока. Я пойду сдавать сейчас. 3 вопроса, да. Мне кажется, можно поступать на бюджетку. Я скажу, я был на Беляре, Салят меня подготовил. Да. Примите меня, пожалуйста, еще раз. Сертификат. Но мы примем, если ответите правильно на последний вопрос. Это математика, царица наук. Итак, а у нас здесь целая задачка. Внимание, улитка за день залезает вверх по дереву на 3 метра. А за ночь спускается на 2 метра. Высота дерева 10 метров. За сколько дней улитка поднимется на вершину дерева? 7 дней, 8 дней, 9 дней или 10 дней? 10 дней. 10 дней. Это так вы быстро посчитали? Да, потому что плюс 3 минус 2 и умножаем на 10. Я вам точно не разъясню, но правильный ответ, к сожалению, 9. 8. 8? 8 дней, да. Недооценили вы улитку, думали, что за 10 дней, но за 8 дней. Мы сейчас пойдем к участникам форума и зададим этот вопрос и попросим еще разъяснить. Да. Вот. Но, тем не менее, 3 из 4, очень достойный результат. 75%. Да, Андрей, спасибо большое, что были сегодня с нами в эфире. Надеемся, что это будет замечательный форум. Я не сомневаюсь, что это будет так. Сегодня еще открытие у нас вечером такое официальное.
Я думаю, оно будет классным. Я думаю, оно Судя будет по классным. тому, как поле потоптано около сцены, тут отжигают так, что, Да. наверное, А что будет слышится до после Москвы. форума СРДШ? Я думаю, там сложновато будет в следующем. Нужно будет газон выращивать. Спасибо большое, что Вам были спасибо. вместе с нами. Ну, а мы продолжаем наш прямой эфир Салят Лайф. Без давам итабыз. Хазыр безнең булачак традиционный рубрика Сигез сорау. Кунакта лидерларыбызның берсе, ул да булса Салят клубы президенты Тимирхан Шайхетдинов. Карыйбыз. Тимирхан Шайхетдинов, Салят клубының 12-нче президенты. Салатның төп максатын сәләтле балалар һәм талантлы яшьләр белән эшләүне без ел дәверендәге эшчәнлек ашашынга ашырабыз. Клубның 3 эшчәнлек юнәлеше бар. Дәрман, интеллектуаль проектлар, дәрт, актив иҗади проектлар һәм дә әлбәттә Татарстанда һәм чит төбәкләрдә урнашкан төбәк сәләт клубларының эшчәнлеген оештыру. Бу сорауга җавап бик җиңел. Әгәр дә син сәләттә икән, сәлкеш, әйдаман, бар җитәк, син инде сәләт клубы әгъзасы. Барлык сәләтлеләр ул сәләт клубы әгъзалары. Сәләтнең тормышында кайнарга кирәк. Сәләтне без Казан кебек күз алласак, әлбәттә менә шул Казанның бер мөһим өлеше булырга кирәк. Ел дәвамында билгеле бер юнәлеш, билгеле бер проект алып, анда катнашырга һәм әлбәттә иң мөһиме үзеңә ошаган юнәлешне сайларга. Моннан кала тагын бер кичкенә генә пункт, ул теләк. Әгәр дә син моңа омтыласың икән, димәк, синең менә шул фикерләрең алар матди дөньяга әверелә һәм әлбәттә иншалла чынга ашырылыр. Дәрман, дәрт, сәләт клублары, ул 2 юнәлеш буенча вице-президент бар, һәм тагын бер вице-президент медиа юнәлеше буенча, ул әлбәттә безнең сәләт клубының социаль челтәрләрдә чараларны яктырту өчен җаваплы. Һәр бер юнәлештә үз команда бар. Сәләт клубларында әлбәттә ул кураторлар командасы, дәрман һәм дәрт юнәлешендә ул шул юнәлешкә кергән проектлар командасы. Һәм инде медиада ул безнең язучы, шулай әйтик, яшь медиачылар дип әйтергә мөмкин. Барлыгы төп командага 30-га кадәр кеше керә, һәм инде тагын да йөзләгән, меңләгән кеше ул сәләт клубы әгъзалары. Халыкара дәрәҗәдәге оешма, аның структурасы, аның бөтен эшчәнлеге ул минемчә бөтен дөнья җәмгыяте белән, бөтен дөнья җәмгыяте тарафыннан бик зур игътибарга ия булырга тиеш. Әлбәттә, менә монда утыра торган команда белән без соңгы мөрәҗәгатьне шуны яздырган идек. Шул мөрәҗәгатьне карарга мөмкин сәләтнең социаль челтәрләрдә. Һәм әлбәттә сәләтнең яңа ел чараларында әгәр дә сез катнашасыз икән, шулай ук анда сез шул мөрәҗәгатьне иң беренче булып күрә аласыз. Сәләт клубы президенты булу сәләт. Ул ниндидер теге формальлектә әлегә теркәлмәгән. Якынча ул 2-3 ел булырга мөмкин һәм бөтенесе тора әлбәттә команда эшләү нәтиҗәсеннән. Президентны сайлау вакыйгасы ул сәләт клубына багышлау чарасында уза сентябрь айында. Сигез сорау. Тимирхан абыйга бик зур рәхмәт. Безнең туры эфир дәвам итә. Тагын бер кат әйтеп китәбез. Безнең туры эфир ВКонтактеда, Ютубта һәм Инстаграмда бара. Шуңа күрә шулай дусларга сылтаманы җибәрегез. Әгәр дә бер үзегез карыйсыз икән, шулай ук сылтаманы җибәрегез дусларга. Если вы сейчас смотрите Салят Лайф, предлагаю вам скопировать ссылку на YouTube, ВКонтакте или в Инстаграме и отправить друзьям. И тем более, если эти друзья были вместе с вами в Саляте, на форуме, чтобы они также присоединились к нашему прямому эфиру. Безнең комментарийлар монда бик күп. Менә хәзер YouTube'тан аз гына укыйм. Привет,
Привет, сәлам. Зилә безгә язган. Тимирхан абыйны бик хөрмәт итәм. Безгә язды Фәридә Вәлиева. Менә шулай Тимирхан абый ул сезне ишетә, ул монда биредә. Тимирхан абый сине хөрмәт итәләр. Андрей абый очень умный диләр. Чыннан да очень достойно справился с нашими вопросами, точнее не с нашими, а вопросами из ЕГЭ. Шулай молодцы, алып баручы класс, хорошо, Ислам абый крутой ведущий диләр. Ну, монда беләсез, монда зур команда эшли, Сәләт Лайф, Сәләт Медиа үзәкнең зур командасы. Чыннан да алар барысы да афәрин, аларга бик зур рәхмәт. Ярый, дәвам итәбез туры эфирне һәм хәзер биредә тагын бер рубрика, тагын бер сәхифә, сәләтле кунак. Сәләтле кунак сәхифәсе бүген биредә Сәләт Буа клубы рәисе, Сәләт амбассадоры Рената Шарипова. Рената, сәлам. Сәлам. Ничек хәлләр? Хәлләр шәп, әйбәт, форумда бик җылы. Иң мөһиме җылы. Һәм шундый монда атмосфера бик теләгән идем тизрәк форумга кайтырга кабат, чөнки мин ЕГЭ биргән идем. Ничек ЕГЭ бирдең? Әйбәт. Син Андрей абый шикелле. Ярый, анысы бик яхшы. Син бу форумда, Лидерс Биләр форумда кем булып катнашасың? Мин Сәләт Изге Шишмә аланында волонтер буларак. Син волонтер. Без әле алга таба волонтерлар белән туры эфирга чыгабыз. Димәк, афәрин. Һәм инде әйдә булай, хәзер син Сәләттә тарихың турында сөйләп кит. Ничек гомумән тарихың Сәләттә башланды? Кайсы аланнан, Сәлкеш булып, Майдаман булыпмы? Шунысы кызык. Мин Сәләттә 2015 елдан, минем беренче аланым ул Сәләт Буа Гайрәт аланы. Мин инде Сәләт Буа Гайрәт, Сәләт Самара, Сәләт Болгар туган тел аланнарында булдым. Сәлкеш буларак. Мен 17 яшь. 17 яшь. Син әлегә Айдаман булган. Юк әле. Икенче елга бик шәп. Димәк, эш аланда син Сәлкеш буларак булдың. Аха. Һәм 2016 елда мин Сәләт клубына кушылдым, Сәләт Буа клубына. 2017 елда мин инде Сәләт Буа клубының рәисе булдым. Һәм әлеге вакытта да мин Сәләт Буа клубының рәисе калам. Инде хәзер менә Сәләт Буа клубы турында әз генә сөйләшик. Менә шундый тәкъдим бар. Сәләт Буа клубы турында 3 җөмлә белән нәрсә әйтә аласың? Сәләт Буа клубында бик җылы атмосфера, чөнки без Буада бөтенебез гаилә кебек, кичкенә генә шәһәр һәм бөтенебезне беләбез. Һәм шундый атмосфера безнең, ул без бөтенебез шундый туганнар кебек. Ничә кешесенең клубта? Безнең әлеге вакытта 17 кеше клуб. 17 кеше. Әгәр дә безне кемдә булса Буадан карый икән, сез дә карыйлар. Буадан безне карасалар, Буа сез монда мәйдәгез комментарийлар языгыз. Тагын берничә җөмлә нәрсә әйтә аласың? Безнең клубның бик зур тарихы, чөнки без 2015 елдан инде үз эшебезне алып барабыз. Афәрин. Һәм без Сәмрух 2018 һәм 2019 ел премиясында катнаштык һәм лауреат исеменә лаек булдык шулай ук. Безнең өчен ул бик зур дәрәҗә. Һәм бу елда катнашасызмы? Әлбәттә катнашабыз. Һәм инде әйдә хәзер менә синең турында сөйләшеп китик. Менә син әйтеп киттең, бу елны 11нче сыйныфны тәмамладың, бетердең. Менә клубта рәислекне син тапшырырга әзерме? Ул турында уйлаганың булдымы әле, юкмы? Әлегә бармы берничә кандидатлар? Бар. Мин аларны инде әзерлим. Бөтен шундый фишкаларын дип инде өйрәтеп калам. Алар әзер дип уйлыйм. Әзер дип уйлыйм. Һәм киләсе елда менә хәзер сез 17 кеше ничек уйлыйсың? 2021 елда ничә Сәлкеш кеше булачак Сәләт Буа клубында? Синең шундый прогноз. Ничә кеше теләр идең, ничә Сәлкеш? Бу елы безнең бик күп кеше кушылачак дип уйлыйм. Чөнки анда безнең шундый татар гимназиясендә безнең базабыз. Һәм анда бик күп теләүчеләр бар безнең Буа клубына кушылырга. Һәм
Минем прогнозым 30 кеше дип уйлыйм. 30 кеше. Әйе. Ярый, минемчә бик. Хәзер унҗиде 2 тапкыр күбрәк булачак. Ярый, рәхмәт сиңа. Хәзер инде бар шундый тәкъдим. Синең Андрей абый белән без уен уйнадык. Син күрдең, ишеттең, синең белән дә уен уйнап алабыз. Монда үзең күреп торасың, 3 карточка бар. Һәм 3 карточка артында 3 сүз язылган. Алар сәләт белән, алар форум белән бәйле. Бирем шундый, син ул сүзләрне атарга тиеш, аларны атарга кирәк. Әгәр дә дөрес булмаса, син әйткән сүзең һәм дөрес сүзең белән бәйләнешен аңлатырга кирәк. Аңлашылдымы? Әйе. Димәк, хәзер юк, алмыйсың, хәзер берәр сүз әйтәсең, менә форум белән бәйле. Син менә бу 3 сүзне атарга тиеш. Әгәр дә атыйсың икән, шәп, син афәрин. Әгәр дә юк икән, менә шундый бирем булачак. Әйдә, синең уй фикерең. Беренче нинди сүз монда булырга мөмкин? Беренче сүз сәлкеш. Сәлкеш. Димәк, андый сүз юк. Әйдә, берәр нинди карточка ал. Әйдә, менә бу карточка булсын, монда безнең сүз палатка. Менә күреп торасыз. Димәк, инде шундый бирем. Син сәлкеш сүзне әйттең, бу сүз палатка, һәм инде син менә бу ике сүзнең бәйләнешен әйтергә тиеш. Синең уй фикерләр. Сәлкешләр. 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 Палаткада. Палаткада. Яши. Всё, шәп. Сәлкешләр. Всё, логично, сәлкешләр палаткада яши. Мантык бишле. Әйдә, хәзер тагын бер сүзне ата. Бәлкем хәзер булачак. Бер сүз, икенче сүз. Ага, әйдә. Ну, сәлкеш әйттең, тагын нинди сүз була ала? Форумга, сәләткә кагылышлы. Булсын форум. Форум. Юк, андый сүз юк. Әйдә, берәр карточка ал, һәм ул да булса сары галстук. Сары галстук. Әйдә, хәзер форум сүзен һәм сары галстук сүзен ничек тә булса аларның бәйләнешен әйтәбез. Аха. Аланнар. Аланнар. Юк, шулай. Форумда соңгы көнне булган ничек әйтергә? Соңгы көнне булган Соңгы көнне булган алан. Көн концерт нәрсә турында әйтә аласың? Юк, менә аланнар. Әйе. Аларның соңгы көнне биләрдә булса форумда. Әйе. Алар анда сары галстукны бирәләр. Алар шулай дип лаек. Әйе. Ярый, шәп, бик шәп. Һәм инде соңгы сүз калды. Әйдә, бәлкем менә хәзер син кара, син сәлкеш әйттең. Тагын бер сүз бар. Әйдәман. Әйе, дөрес. Сәлкеш, әйдәман. Моның белән шәп килеп чыкты. Димәк, сәлкеш, әйдәман сүзе монда бар иде. Димәк, бу безнең сәләтле кунак рубрикасы, сәләтле кунак сәхифәсе иде. Безнең кунакта Сәләт Буа клубы рәисе, Сәләт амбассадоры Рената Шарипова булды. Рената, рәхмәт сиңа. Бик зур рәхмәт сезгә дә. Рәхмәт. А безнең туры эфир дәвам итә. Мы продолжаем наш прямой эфир. Хәзер инде яңадан Элемтәдә булачак безнең махсус корреспондент, ул да булса Булат абый Самарханов һәм Изге Чишмә волонтерлары белән туры эфирга хәзер чыгабыз. Менә Рената белән сөйләштек. Хәзер инде башка волонтерларны да күрик һәм ишетик. Булат абый. Сәлам. Әйе, Ислам абый, сәмсез? Әйе, Элемтә бар. Димәк, мин сине күрәм, мин сине ишетәм. Димәк, Изге Чишмә волонтерлары белән туры эфирга хәзер чыгабыз, сүзне сиңа тапшырабыз. Һәм инде үзегез күрәсез, һава торышы форумда бик яхшы. Әйе, ансы да дөрес, Ислам абый, рәхмәт. Һава торышы бик тә яхшы. Менә карагыз, мин бер күлмәктән генә монда, һәм миңа бик җылы, һәм бүген эссе булмады. Һәм яңгыр да яумады, бу бик шәп. Хәзер, кадерле дуслар, әйдәгез безнең Изге Чишмә аланы белән әзәк танышып үтик әле. Менә бу Изге Чишмәнең чатыры. Алар аны Изге чатыр дип атыйлар. Без аяк киемне салып керәбез. Чөнки монда бик чиста, бик пөхтә күргәнегезчә. Менә бу да булса Изге чатыр. Дуслар, карагыз. Кем монда бу? Бу бит волонтерлар. Әйдәгез әзрәк алардан
Бер нәрсә сорыйга. Нидер уйныйлар волонтерлар. Исәнмесез? Исәнмесез? Сәлкешләр димәк идем, ләкин алар сәлкешләр түгел, алар бит волонтерлар. Әгез башлык һәм беренче сорау, сәлам, синең исемең ничек? Сәлам, минем исемем Адилә. Мин ашату юнәлеше өчен җаваплы. Ашату юнәлеше. Димәк, син бик күп ашыйсың, дөресме? Мин күп ашыйм да, ашатам да. Ашый да, ашата да. Бу бит инде бик шәп дуслар. Ашыйсың да, ашатасың да. Минемчә бик шәп юнәлеш. Әдәгез тагын бер кемнән сорау сорыйк? Кем син? Сәлам. Сәләмсез, минем исемем Султан, мин IT сферасында булышам. IT сферасында булышасың. Кара әле Султан, димәк син IT сферасында булсаң, син электроника белән бик шәп эшлисең, дөресме? Ну, балай гына инде, эшлим. Эшлисең. Ә менә минем iPhone-дагы чехолны нитә аласыңмы? Үзгәртә аласыңмы? Шундайны юк. Ну, син телефонны эшләп бирәм. Була булса IT дуслар, рәхмәт. Һәм тагын безнең монда волонтерлар бар. Сәлам, синең исемең ничек? Син инде юнәлештән? Сәлам, минем исемем Зилә. Мин укыту юнәлешеннән. Мин спикерларга булышам һәм шатырларда су булуын карап торам. Тукта, укыту булгач син ни эшлисең? Син укыйсыңмы, укытасыңмы? Мин укымыйм да, укытмыйм да. Укымагач та, укытмагач да бу укыту булмый бит? Укыту була? Ярар, дагы бәхәсләшмә, укыту булсын, синеңчә ярар. Сәлам, син кем? Мин Зәринә, мин IT сферада эшлим. Султан белән бергә без бер эшне эшлибез бергә. Сез менә күреп торам, сез бер футболкада кигәнсез. Карагыз, менә бу IT сфераның футболкасымы бу, әллә кемнең футболкасы бу? IT, юк, IT гына шундый футболка кияме? Шуны белмим. Белмисеңме? Минемчә бөтен изге чишмәләрне шундый футболка киядер. Ә менә син беләсеңме, Зилә түгел кем әле? Зәринә, дөрес. Менә бу яшел футболка, менә яшел төс нәрсәне аңлата ул? Ширем. Түгелме? Нәрсә? Султан белә бугай. Моторны. Моторлыкны аңлата, әлбәттә. Бәлки алай түгелдер, дөресен әйткәндә мин белмим. Ә хәзер дуслар, карагыз, анда безнең тагын бер волонтерыбыз утыра. Вентилятор янында, менә безгә бу вентиляторны нәк үзе Карлсон калдырды. Biz аны кабызабыз кай вакыт, эссе вакытта һәм шуның янында утырабыз. Әйтеп кит әле дустым, син кем? Мин волонтер Регина. Волонтер Регина, исәнме? Син нинди юнәлештән һәм син ни эшлисең? Мин протокол юнәлешеннән без бүләкләү танталарын үткәрәбез һәм махсус кунакларны каршы алабыз. Димәк бу протокол юнәлеше, беләсезләр дуслар, алар кичке чарадан соң торт Белгәнегезчә алар торт белән бүләклиләр. Менә шуңа күрә Регинага шундый сорау. Менә сез кайвакыт үзегез ул тортларны ашыйсызмы? Юк. Белмим дуслар, ышанасызмы сез юкмы? Мин Регинага ышанмыйм. Ярар, менә безнең чатырыбыз, изгешмә чатыры менә шундый мотор, менә шундый изге, безнең телевизорыбыз да бар. Ләкин без аны кулланмыйбыз, чөнки сәләттә телевизор карарга вакыт юк. Ислам абый? Булат абый, бик зур рәхмәт сиңа шундый экскурсия өчен. Әлбәттә, без беләбез инде волонтерлар алар бик күп. Әлегә чатырда берничә генә волонтер, калганнары әлбәттә хәзер кемгә дә булса, нинде булса командага булышалардыр. Шуңа күрә аларга бик зур рәхмәт. Андагы булган волонтерларга бик рәхмәт әйт әле зинһар өчен. Ярай, Исламовый, алардан синнән аларга рәхмәт әйтермен, һәм минемчә алар да сиңа рәхмәт әйтәчәкләр. Рәхмәт. Һәм без сиңа әйтәбез рәхмәт. Булат абый, безнең булды махсус корреспондент. Һәм исегезгә төшерәм, изге чишмә волонтерлары белән без туры эфирга чыктык. Үзегез күреп торасыз. Алар берничә волонтер чатырда ял итә, калганнары әлбәттә безгә оештыру комитетына булыша. Һәм инде комментарийлар язасыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Тагын да активрак яза аласыз комментарийларны. Алината красотка просто дигәннәр һәм бу аларга сәлам җиткерәләр. Буа сиңа зур сәлам. Лайклар куябыз дуслар, ди безгә Рафис Нуруллин. Шулай ук лучше огонь диләр. Минемчә бу Ринатага язалардыр инде. Студентлар көч дип яза Эмиль. Сәләткә тагын хочу. Килегез, безнең тагын хәзер 4нче форум бара. Тагын 2 форум булачак. Әгәр дә мөмкин булса, көтәбез сезне киләсе форумнарда. Һәм инде волонтерлар молодцы. Ягъни волонтерлар афәрин. Действительно большое спасибо волонтерам, аларга бик зур рәхмәт. Хәзер инде безнең булачак тагын бер
сәхифә, o da bulsa icadi номер. Һәм биредә форум мәдәни программасының командасы әгъзасы. Минем командада эшли торган Тимур абый Тарасов монда биредә. Тимур абый, сәлам. Сәлам сиңа. Һәм инде Илкам хан аланы сәлкеше Анастасия Сорокина. Настя, сәлам, привет. Ну что, сейчас с удовольствием послушаем от вас творческий номер. Димәк, ижади номер. Карыйбыз, тыңлыйбыз, ләззәтләнәбез. So little faith, don't doubt it, victory is in my face, I know it, and now not negotiate, just fight it, and we'll transform. When the fire's at my feet again, and the world just all starts circling and whispering, don't be surprised, I will still rise. There's no mistake, no accident. When you think the final nail is it, think again. Don't be surprised, I will still rise. Mistake conscious through the madness and chaos, so I could hold my angels. They say, oh, you're so little faith. Don't doubt it, victory is in my face, I know it, and now let's negotiate, just fight it, and we'll transform. When the fire is at my feet again, and the world just all starts circling and whispering, don't be surprised, I will still rise. There's no mistake, no accident. When you think the final nail is it, think again. Don't be surprised, I will still rise. Don't be surprised, I will still rise. Бик зур рахмәт, Тимур, бик зур рахмәт, Настя. Рахмәт сезгә, большое вам спасибо, это было очень круто. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Сезгә рахмәт, вам спасибо. Менә шундый безнең иҗади номер күрдек, ишеттек, рахмәт. Рахмәт сезгә. Һәм инде әкренләп тамамлана безнең Сәләт лайв эфиры. Һәм инде комментарийлар язалар. Радио шәп эшли, рәхмәт дип әйтә безгә Илнар абый радиодан. Минемчә бу рәхмәт волонтерларга кагылышлы. Шулай ук монда язалар, кайда Айгөл? Мин Айгөлле репортаж көтәм диләр. Монда Айгөлле репортаж рубрикасының айрым фанатлары бар. Бәлкем киләсе форумнарда сез аны күрерсез, ишетерсез, белмим. Бу безнең яңа форум, 4нче форум, Лидерс Биләр форум. Шундый яңа сезон дип әйтсәк тә була. Яңа алып баручы, яңа репортажлар, яңа сәхифәләр. Шуңа күрә ничектер шулайрак. Бик зур рәхмәт сезгә комментарийларыгыз өчен, лайкларыгыз өчен. Тагын бер кат әйтеп китәм, кемнәр хәзер ВКонтактеда, Ютубта һәм Инстаграмда безне карайдыгыз. Хәзер күбрәк лайклар сездән көтәбез. Һәм инде Сәләт лайв проектына рәхмәт әйтәбез. Димәк, 4нче форум, Лидерс Биләр форум башланды. Хәзер инде без омтылабыз кичке чарага. Анда безнең рәсми рәвештә ачылу тантанасы булачак һәм инде Сәләт Биләр Сәләтле дигән иҗади кичә булачак һәм open air бүген биебез, ял итәбез. Иртәнгә инде безне көтә яңа көн һәм иртәгә безне көтә яңа чыгарылыш. Сәләт лайв 18:30-да без сезнең белән күрешербез. Бу җәйдә сезгә тагын да якынрак булырга телибез. Һәр көнне бергә онлайн
форум яңалыклары, яхшы кайф һәм шиксез сәләт дөньясы. Биләр форумның һәр көнендә 1 сәгатьлек турыдан-туры эфир. Сәләт лайф. Без сәләтне күрсәтәбез.